Kabat Gülüye Vildan kızı Ayubova hürmetine жылы iştelikle kutlav selami yangırı. Bu yolu üzlerinin tileklerin tırmış ipteş Aysi abi, ula Arıslan kilini Daniye, anıkları Resim hem Aynur jitkirirge bulganlar. Her kişinin öz tırmış kitabı. Alar barısı da bir-birisine okşamagan, tirli. Mine bizning aninin de öz keyinçe uzgan matur gımır yılı 65 yılga suzulgan. Süykli biz yaratılgan, tüpşik bala bulup yaktı dünyaga avaz salgan. Әмма гомердә дә ул төпшек буларак назланып тормаган, киресенчә, бар эшкә дә өйрәнеп, булдыклы һәм тырышкыз булып үскән. Якты дөньяда узарга биргән бар вазифасында ул төгәл килеш үти. Олы хәрефтән әни дә, җанын кызганмаган әби дә, әле истәвенә гомере буена тугрылыклы булган бик җиңеле күңелле хатын да, ягымлы кардәш дә ул. Әниебез авылда сөт җыючы булып, аннары мәктәп ашханәсендә пешекче булып эшләде. Эштән килгәч, өйдә дә бар эшкә өлгергән. Бүген дә кадерлебез безне эштән кайтканны кайнар ашы, тәмле чәе, җылы сүзе белән көтеп тора. Әнкәебез, без сиңа дөньяның бар гүзәл чәчәкләрен бүләк итсәк тә аз булыр диләр. Чөнки син безгә иң кыйммәтле, иң изге бүләкне, яшәү бүләк иткәнсең. Назлы кулларың белән сөеп иркәләгәнсең. Җылы сүзләрең, йомшак карашың белән тынычлаткансың. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып гомер юлыбызда балкыйсың. Хәзер ераклардан безне көтәсең. Әнкәй бәгрем, яшә син узак. Син булсаң гына күңел күтәренке. Син булсаң гына кайта балачак. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Hürmetli Gülya Равиловна, балаларыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә балаларыгыздан бүләк булып бара.